Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Милләт язмышы, аның үткәне, бүгенгесе, киләчәге, буларның барысы да татарлар тапшыруында. Бүген безнең программада. Татарлар тапшыруы Пермь крае Әрәмә авылында. Хәзерге көндә инде безнең күбесенчә лайыклы ялда булучы әбиләр һәм бабайлар яшиләр. Һәм җәйгедә гөрлибез, чөнки җәйгедә безгә оныклар килә. Авылны яшәтүче милләттәшләребез. Карбызлар, кавыннар, кабак, бәрәңге, анысында утырттык. Халык күбесенчә бәрәңгене ярата. Татарлар кайда гына яшәсә дә төрле милләт вәкилләре белән дустату яши. Татар урамнар башкарак торалар, мусульманнар тоже башкарак торалар. Тора-бара акыната коллективизация булгастан, инде ушанда авылны бер ясайлар инде. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Бакыяга менә бөтен иҗатыгыз белән Тукайның өмет бар дигән өметен аклап килүегезгә без чыннан да шатланабыз. Бүген без Пермь краеның Әрәмә авылы белән танышырбыз. Бу кечкенә авылда 70ләп кеше көн күрә. Ул электә зур булмый, ләкин тарихы шактый бай. Октябрь инкыйлабына кадәр биредә мәчет мәдрәсә эшли. Авыл шул кадәр дини була ки, 30 йорттан торган авылда 8 кеше репрессияләнә. Авылның фаҗигалы тарихы һәм бүгенге яшәеше Айзат Шәймарданов видео язмасында. Әрәмә авылы, кечкенә авыл. Монда бүген 70ләп кеше яши. Ул Пермь краеның Арда бүлгесендәге иң зур татар авылы саналган Иске авыл янәшәсендә урнашкан. Монда бүген мәчет тә, мәктәп тә юк. Балалар Иске авылга барып укый. Авыл зур түгел, Авыл зур түгел, ләкин гөрләп яши. ләкин гөрләп яшибез әйе. Шулпан Насретдинова күрше Куңгур районында татар теле укытучысы. Бу авылга 40 ел элек килен булып төшә. Хәзерге көндә инде безнең күбесенчә лайыклы ялда булучы әбиләр һәм бабайлар яшиләр. Һәм җәйгедә гөрлибез, чөнки җәйгедә безгә оныклар килә. Ял итәргә оныклар килә. Кемдер әле эшли, кемдер лайыклы ялда. Менә шулай итеп яшибез. Әрәмә авылы электә зур булмаган, ләкин табигате һәм тарихы шактый бай. Менә бу елга заманында бер авылны икегә аерып тора. Төр елгасы бик кытырык елга. Аның язгы җәйге яңгырларда бик ташы ярларны җимерә. Менә шундай булуы авылны икегә аерып җибәрә һәм ике мөстәкыйль авыл барлыкка килә. Шуның исеме авылныкы Камышлы авылы була. Русия Баташи, аңа негез салучы Баташи Чикбаев. Менә 20-нче гасырның башларында елга ул агайды тегеннән Урлебинде авылны икегә бүлә. Көн чыгыш ягы, көн батыш ягы. Төл елгасы бүген дә шаулап ага. Авылга мөстәкыйль исем әле 1927 елда гына бирелә. Маринкина дип атыйлар. Халык аны Әрәмә дип атап йөртә. Әрәмә авылы халкы үз моңында һәр вакыт авыл табигатен данлый. Аңа ихлас мәхәббәтен күрсәтә. Октябрь революциясына кадәр авыл зур булмый, ләкин дини бер үзәк булып тора. Мәчете, мәдрәсәсе була. Мәчетнеке, столбаныкы тиягында була инде ул зур зданиядә булган мәчет, укымышлы муллалар, Казанда белем алган муллалар эшлиләр инде. Алар монда укыту эше алып баралар инде, кичкенә балаларны укыта торган мәктәп дип атала инде. Мәктәбе 20-нче гасыр башларында монда мәдрәсә оештырыла. Мәдрәсәдә укырга төрле авыллардан, тирә-яктагы авыллардан монда шәкертләр киләләр, укыйлар, белем алалар. Ләкин мондый дини тормыш озакка бармый. Узган гасырның 30-нчы еллары колхозлар оеша һәм репрессиялар башлана. Совет дәүләтенең каты күсәге бу авылга да төшә. Менә шушы кечкенә генә авылда 1937 елны 5 кеше репрессиягә эләгә. 2 кешесе атыла, высшая мера наказания, вайсеплар була инде.
Üç kişisine 10 yıl biri. Şularının bir segisi Kazıkhanov Gali Ekber. Bu benim karkartatı. Ol öteyinde Karpagol Lak demek Arhangelsk ülkesinde yaşı 60'lar bulayında Urman Lisapavalda işley hem şunda ol halak bulayında. 1948 yılını dağın üç kişi kulga alına. Alarını gayipler işanizm indi. Şunday harakat bulan. Alarga 10 yıl birleyinde naказаниеті бетәбіз бірсігіне қайтып, мында ауылда өлейінде. Шушы 30 ерттан тұрған ауылда 8 кіші репрессияға әлігін. Шундайнен. Авыл халкын шактый куркытып торган хакимият әрәмәне шактый тугры иттерергә тырышкан күрәсең. Бөек Ватан сугышына китүчеләрнең күбесе үлеп кала. 11 кеше кайта, 16сы кырда ятып кала. Бүген авылда күпчелек өлкәннәр яши. Эшле халык читкә чыгып йөри. Күбесенең бакчалары бар. Мал туарлар көннән-көн азая бара. Менә хәзер инде берничә гаиләдә генә безнең мал туарлар калды. Сыер карыйлар, тавык, каз карыйлар, сарык карыйлар. Яшьрекләр инде менә әле лаеклы ялда булмаганнар. Кемдер нефтяникларда нефтчилар булып эшлиләр. Кемдер инде, кемдер менә күрше авылда безнең фермерлык хуҗалыгы бар. Менә шунда эшлиләр. Айза Шаймарданов, Татарлар, Пермь крае. Девам итәбез. Оренбург өлкәсендәге Алабайтал авылының исеме һәм даны мөгаен еракларга таралып өлгергәндер. Аны танытучы крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Хөсәен Хәсәнов. Бу көннәрдә бертөклеләр белән яшелчәләр үстерүче фермер 75 яшен билгеләп үтте. Бу вакыйгага милләттәшләребез дә үз өлешен кертә. Авыл халкын яшелчә, азык-төлек белән тәэмин итүче һәм авылга яңа сулыш эрдерүче белән үз хәбәрчеләребез дә танышып кайтты. Бу кешенең Алабайтал авылы тарихында тоткан ролен бәяләп бетергесез. Хөсәен Әхмәт Сафа улын мактыйлар, тиргиләр дә, аңарга сыкланалар, аны аңламыйлар һәм бернигә карамастан хөрмәт итәләр. Әйе, нәкъ менә хөрмәт итәләр. Бу аның исемен искә алганда күңелгә килгән беренче нәрсә. Россия Федерациясының от казанган һәм мактаулы авыл хуҗалыгы хезмәткәре. Россия Федерациясының от казанган фермеры, Оренбург өлкәсенең иң яхшы фермеры. Ирешкән хезмәт казанышлары, күп еллык намуслы хезмәте өчен Россия президенты Владимир Путинның һәм Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның рәхмәт хатлары белән бүләкләнгән милләттәшебез ул. Урак өсте. Бүгенге көндә фермер Хөсәен Хәсәнов күбрәк чәчү орлыкларын үстерү белән шөгыльләнә. Сорта Саратовская 42, питомник размножения дигән категория. Үзебезнең ясап чыгарган линия шушы сортның Саратовская 42-дан. Яз башындагы кырылыктан яңа технологиялар кыткарган. Сатуга килгәндә сыйфаты белән аерылып торган чәчү орлыклары белән зур проблема булмас. Әле чыгышын белә алмадык, әле бүгенне килеп кердек. Булай оннан артык булырга тиеш дип уйлыйм. Быелгы өчен, ел өчен бу андый цифра бик әйбәт безнең якларда. Будай 110 гектарга чәчелгән. Аннары тау артында тагын гектарлар бар. Аны да орлык итеп сатырга әзерлиләр. Кырбасулар бер-берсеннән берничә чакрым ераклыкта урнашкан. Шул сәбәпле Хөсәен Хәсәнов юлларны авылда гына түгел, хәтта кырда да төзи. Ул хәзердә сәгатьләр буе йеген басуларын карап йөри ала, эшчеләр белән аралаша. Валерий Нагорный комбайнда 15 ел хезмәт куя. Күрше Гирьял авылыннан килеп эшли. Эш шартлары белән канәгать. Урожай по этому году хороший, хозяин у нас хороший, зарплату вовремя платит, день в день, все устраивает. Хәсәнов крестьян фермер хуҗалыгында техника паркы да җитәрлек. Хуҗалык рәисе яшенми. Айрым үсемлекләрнең иң яхшы төрләреннән һәм хуҗалыкларның ырлыкчылык эшчәнлеге нәтиҗәсендә зур уңышлар алалар. Оренбург өлкәсенең иң яхшы фермеры, яшелчәләр үстерүче Хөсәен Хәсәнов ышана, әлеге ел уңышлы булырга тиеш. Моңа ярдәмгә эсселек тә килә. Ашый торган яшелчәләрнең күбесе ассортиментта бар инде. Хәзер утыраны тыякта кыяр үсеп утыра. Көн сайын җыйнабыз. Борыш,
баклажан, кәбестә, суган. Ул карый, күзәтә, үсеш процессында үз карамагындагы үсентекләрнең барысын да күрә. Гадәти кеше беренче карашка яфракларның кисеклеген сизмәячәк. Спелый. Булар барысы да аның игътибарын җәлеп итә һәм ул сәбәбен эзли башлый. Үз вакытында агрономия ярдәме үз эшен башкара. Рәхмәт йөзеннән үсентекләр мул уңыш бирә. Карбызлар, кавыннар, кабак. Ана бәрәңге, анысында утырттык. Халык күбесенчә бәрәңгене ярата. Авыл чисталыгы белән дә авылдашына рәхмәтле. Ашламалар кыйммәт булу сәбәпле бу проблемнан чыгу юлында тапкан алдынгы фермер. Терлек астыннан чыккан терисне Алабайтал халкы көн сайын махсус урынга китерә. Аның күләменә карап, кызын халыкка уңыш белән түләячәк ул. Авылга 1752 елны Казан татарлары нигез сала. 500 тирәсе халкы булган Алабайтал Оренбургдан 112 чакрым тирәсе ераклыкта урнашкан. Нәкъ зур уңышлар аркасында авыл халкына социаль ярдәм итү мөмкинлеге дә туа. Юллар, мәчет цикләндерелә. Хусаин Хасанов 100 еллык мәчетне цикләндерә, манара куйдыра. Бу аның әтисе Әхмәт Сафаның васыяты була. Авыл халкы да рәхмәт йөзеннән Хусаин Әхмәт Сафа улын 75 яшьлек күркәм юбилей белән ихлас котлап, бәйрәм кичәсе оештыра. Өлкәнең иң алдынгы фермерын котларга дип район җитәкчелеге, депутатлар, дуслары, авылдашлары җыелды. 90 елларны авыл таралып ятадыр, үзенә яраткан эш тауып, авылны күтәреп ибәрде. Хусаин абый гырланып әйтәлә: "Мин булдырдым" дип бу хәлне. Мин күтәрдем авылны дип. Әтиенең бакчасында гел үстерәдер төрле ашлыклар экспериментатор булып бирде. Ул вакытта угыз ул. Ачты үзенең менә крестьянское фермерское хозяйство. Аякка азрак башлагачтында авыл иң беренче ул үз турында уйламады. Ул иң беренче турыда уйлады үзенең туган авыл турында, үзенең халык турында. Хусаин Хасановны татар җәмәгатьчелеге белән берлектә Оренбургның татар драма театры артистлары да зур тамаша оештырды. Без театр исеменнән аны чын күңелдән котлыйбыз. Чөнки ул театр эшен чит кеше түгел. Ул искиткеч сәнгать яратучы кеше. Ул күп сөйләми ул. Ул бик аз сөйли, ләкин эшләгән эше бик күп. Хусаин Әхмәт Сафа улы Хасановка ныклы исәнлек, эшләрендә алга таба да зур уңышлар һәм кешеләрне сыкландырып, озак еллар бәхетле яшәвен теләп калабыз. Оренбур өлкәсеннән Фируза Абсалямова, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Татарлар кайда гына яшәсә дә төрле милләт вәкилләре белән дустату яши. Татар урамнар башкарак торалар, мусульманнар тоже башкарак торалар. Тора-бара акыната коллективизация булгастан инде ушанда авылны бер ясайлар инде. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Бакыяга менә бөтен иҗатыгыз белән Тукайның өмет бар дигән өметен аклап килүегезгә без чыннан да шатланабыз. Удмуртиянең Яр районы республиканың иң төньягында урнашкан. Монда төрле милләт вәкилләре яши. Борча исемле авылда исә татарлар һәм бисермәннәр дустату гомер итә. Сөйләмнәре диалекты буенча аерылса да, авылда туган телебездә аралашалар. Гырыф-гадәтләребез, динебез сакланган. Бүген Борчада 160 татар гомер итә. Аларның яшәеше һәм авыл тарихы хакында тулырак киләсе видеоязмада сөйләрбез. Сандугачлар ияләшкән су эчәргә миләштән, сагынуларым бетәр иде сезне күреп сөйләшсәм. Эх, тала, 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 ике беләгем, нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем. Борчада элек-электән үк тел, сәнгатебез һәм мәдәниятебез сакланып килә. Авылда милли ансамбль эшли. Аңа 8 кеше генә йөрсә дә, район концертларында теләп чыгыш ясыйлар. Берничә ел элек мәдәният йортында милли музейда булдырганнар. Монсы инде татар почмагыбыз минем исәен менә бер тикләп җигән әйберләр, элекке әби бабамларның бу әйберләре инде бар да менә югарыда, түбәндә, бишекләрдә, сундыкларда, өстәл өстендә менә ашъяулыклар бар да,
Бу элекке әби бабайларның инде. Музейда шулай ук бисермәннәр тарихы да чагыла. Авылда ике милләт берничә гасыр бергә гомер итә. Безнең культурабызда бір инде, культура алар үз динен үзләре шәйинде, без үзебезнең динебезчә, бір саклап бергә киләбез инде, без бергә торгаштын. Барында бергә тырышабыз. Борчага нигез салучылар татарлар булуы билгеле. Авыл рәсми кагазларда беренче тапкыр 1748 елда телгә алына. Соңрак монда бисермән халкы килеп урнаша. Татар урамнар башкарак торалар, бисермәннәр тоже башкарак торалар. Без элекки менә урам айырганда элек талай булган безнең бүтән колхоз татар колхоз икән, бисермәннең үзеннән татар колхозы икән. Бу авылда ике колхоз булган. Алар айлар сатыгны Тарабара акыната коллективизация булгастын нәйнде ушанда авылны бер ясайлар инде. Мәүлид Дюкин авылда мулла вазифасын башкара. Репрессиягә кадәр Борчада мәчет эшләгән дип сөйли ул. Хәзер Аллаһ йорты юк, ләкин дин саклана. Мәҗлесләрне үткәрмәгә, буразанларның ифтарларны үткәрмәгә, корбан чалабыз, саман туйларны үткәрә, саман туйларны тоже бик үткәрмәйләр инде. Акча государство бермәгәстен саманты югалды да инде. Абылай корбаннар була, корбаннар. Кайдан җыеласыз мәчет урынына? Мәчет урынга то миндә җыелабыз булаймына, абиләр намаз укыргадан. Борчада яшәүче татарлар камыр ризыклары пешерергә дә уста. Дөрес, милли ашамлыклар бераз үзгә әзерләнә. Пешердем менә кыстеби, бүген пешердем кыстеби. Абылай без пешерабыз, кабарчы пешерабыз, каймак пешерабыз пиштә, зур пирамаш пешерабыз, табагилар пешерабыз. Монсы кыстебием пешергәндә, салганда сөт, он, песок салабыз, дрожжи салганда, күбрәк күкай саласы тәмле булсын дип, май саласы күбрәк шәктә, тесто була йомшак, тәмле. Минҗихан Дюкина әнә шундый уста хуҗабикә. Ире Мансур белән ике ул тәрбияләп үстергәннәр. Милли тәрбия бирү һәр вакыт беренче урында була. Татар сүзебезне онытмадык, Аллага шөкер. Бик авыр, еллар иде барды урыс сөйләшәләр иде, менә бишерманнар да урыс сөйләшмәя баштылар. Безнең балалар, өйрәттек балаларны да үзебездә татар сүзне онытмадык, Аллага шөкер. Татар сүзе матур, татар теле матур теле дип әйтәләр. Авылдан яшьләр китсәләр дә, халык хәзердә актив. Кич утыруларга, төрле бәйрәмнәргә татарлар да, бисермәннәр дә бергәләп йөриләр. Киләчәктә йолалар, тел онытылмас, ә милләтара дуслык тагы да нык булыр дип ышана авылдашлар. Удмуртиядән Нәзир Нагманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Хәзер сезнең игътибарыгызга тарихи кадр сәхифәсен тәкъдим итәрбез. Анда Рөстәм Нәбиуллин күп еллар тупланган архивын барлый. Бүген сүз бөек шәхесебез Бакый Урманчы хакында барыр. Фотолар һәм билгеле безнең телевидениедә әзерләнгән фильмнар хакында да җиткерербез. Сүз Рөстәм Хоснулла улына. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Замандашларым, яшьтәшләрем белән бераз хәтер яңартып алыйм әле. Узган очрашуда республикабыз мәдәнияте, сәнгате үсешенә гаять зур өлеш керткән күренекле шәхсебез Бакый Урманчы турында сөйләп, Казан телевидение студиясында Сагыш исемле фильмны менә дигән итеп татарчалаштырып күрсәтүен искә төшергән иде. Бакый аганың күңелем борчулы вакытта, ничектер илһам җитмәгәндә, Сагыш белән мин гомер буе озак еллар дәвамында шөгыльләнәм дигән сүзләре ничектер күңелгә кереп калды. Моның сире хикмәте нәрсәдә икән дигән уйлар озак еллар үземнең күңелемдә дә йөрде. Ниһаять, Бөек Тукайның 100 еллыгын әзерләү
көннәрендә без зур техника, телевизион, күчмә станция белән, ПТС белән Бакый аганың остаханәсендә зур тапшыру язып алдык. Чөнки гомер буе Тукай темасына бәйле бик күп әсәрләр иҗат иткән кеше. Кырлай авылында Гапла Тукайга башлаган комплексның авторы ул. Bir kız жылый Zülhizey yaş ömrüm. Әйнді тапшырның редакторы Индус Шерматов, режиссеры Лилия Нигматова иде. Остахана үзенә бер дөнья. Мәрмәрдән, гипстан, бронзадан татар мәдәниятының күренекле шәхесләренең портретлар галереясы анда. Бакый ага нәрсәләрне ничек күрсәтү, нәрсәгә игътибар итү отышлы булыр дип үз фикерләрен әйтте. Һәм аның сүзе мәгънәле фикер агышы төгәл иде. Бакыйга шунда Рөстәм чәчләреңә бәш куна башлаган битеп әйтеп куйды. Эй, Бакыйга баштан гына сыйпап тормыйлар шул дип әйттем әйтүен. Ләкин гомерендә шул кадәр зур газаплар, җәбер зулым күргән Бакый ага алдында бу сүз соңыннан үземә барып җитте дә, чынлап та уңайсыз булды. Ул бит Бакый ага. Ниһаять, бөтен сөйләргә тиешле фикерләрне бер кадәр сөйләгәннән соң, әңгәмә өчен зур рәхмәт әйтеп, төгәлләр алдыннан Бакый агага менә шушы 20 ел элек әйтелгән, минем күңелдә йөргән уйларны да аңа исенә төшердем. Әйдәгез, тапшырудан, палитр тапшырудан шушы мизгелгә күз салыйк әле. РСФСРның халык рәссамы, Татарстанның Гапла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Бакый Идрис углы Урманчының иҗат остаханәсе. Мондагы һәр әсәр рәссамның 70 елдан артык дәвам итә торган иҗат юлының билгеле бер чоры турында сөйли. Менә шул яшьләр тагы да интереслырак, заманаша, үз заманаша булган стильдә һәм концепциядә әйбәт рәсемнәр ясап барлар дип уйлыйм мин. Бакыйга менә бөтен иҗатыгыз белән Тукайның өмет бар дигән өметен аклап килүегезгә без чыннан да шатланабыз. Иҗатыгыз белән горурланабыз. Менә хәтерлисез микән, бер 20 еллар элек сагышны эшләгән вакытта әйткән идегез. Ничектер менә илһам җитмәгәндә, ничектер күңелгә нәрсәдер җитмәгәндә, менә шушы темага мин әйләнеп кайтам да, үземә ничектер бер көч алам дип әйткән идегез. Мин үземдә әле дөньяда булырга һәм тагы күп ниләр изләнешләр белән шудан дигән ният итәм. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, насип булса, халкыбызның күренекле шәхесләр турында сөйләүебезне дәвам иттеребез. Бүгенгә менә шулар. Иртәгә дә татарлар тапшыруын карарга онытмагыз. Яңалыкларыгыз булса, безгә юллагыз. Адресыбыз экранда. Исән-имин булыгыз.